Hürmetli редакция, Башкортостан 24 каналы аша кадерле кешебез, атайыбыз Фирдәвес Хамит улы Маткуловты күркәм байрамы менән кутлап китергә теләйбез. Газиз кешебез 1952 елдың 1 февралендә Илеш районы Тапты авылында ишле гаиләле дөньяга килә. Күп балалы гаиләле ата-әсәһенә, тугандарына терәк таяныз. Бик зирәк уңган ир бала булып үсә ул. Бала сагы мәктәп елдары тыуган авылында үтә. Армия сафтарынан кайткас, Илеш районының югары Яркәй авылында РТП оешмаһында 40 елдан артык водитель булып эшләй. Үз эшенә тугры, талапсан, намыслы булганы өчен хезмәттәшләре арасында ла хөрмәт казана. Бихисап мактау кагызлары менән дә бүләкләнә. Әсәйбез Гөлсинә мөхтәрәм кызы Маткулова менән 40 ел бергә иң тирешеп матур дөнья көтеп 2 бала тәрбияләп үстерделәр. Олы тормыш юлына аяк бастырдылар. Хәзер инде һәркемебезнең үз тормышы. Безнең атайыбызны тугандары ла, авылдаштары ла хөрмәт итә. Якыныбыз ярдәмсыл, туган йәнле, изге күңелле кеше. Бик матур итеп гармунда уйнай, йырлай. Атайыбызны туган көне менән ихлас күңелдән кайнар кутлайбыз. Йөрәк түреннән сыккан барлык матур теләкләребезне yetkерәбез. Якындарыңдың һөюен, ихтирамын тоеп, шатлык куаныстарга төренеп, бәхетле гомер кисергә язһын. Һәр вакыт әлегеләй көчле рухлы, кешелекле, ярдәмсыл һәм олы йөрәкле булып кал дип һезгә изге теләкләрен кызыгыз Гөлназ, улыгыз Алмаз, кияүдәрегез Илдар, киленегез Илнара һәм ияндәрегез Альберт, Аскар, Искәндәр yetkерә. Матур йыр бүләкте лә улар һезнең өчен хайлаган. Salqılı jiller, qarlar sidir isselərdə Əlirik dəliginə, immatur məliginə Yaşı başlağan qızı kırdık, şok verib təminginə Əygınır bir vaxt bir, doğanı bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton vurub vatanğa Əygınır bir vaxt bir, doğanı bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton vurub vatanğa Yüksələrgə basıb geyinib, balalar rüsələrdən Yürəgim yaş yürəgim, neçə yaş bir sələrdən Əlbit dəliginə, immatur məliginə Yaşı başlağan qızı gibi, şok bilib təminginə Əygınır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton vurub vatanğa Əygınır bir vaxt bir, doğan bir balqırğa Yürəkdə qıyaşı, ton vurub vatanğa Küttür şok dünyasında jinlərini sızğanır Eğlenip qaraganda durmaz üçün qızarır Əlbit dəliginə, immatur məlliginə Yaşı başlağan